Хак булыгыз, язгыбыз. Салават калаянында коткаручылар Агыйделдә бозлы һудан катып сыгарган. Һаумһагыз, эфирда интервью студияла Гөлсем Эштанова. Программабызның кунагы Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Башкортстан буенча баш идаралыгы итәкче ярдәмчесе Ленар Вахитов. Һаумһагыз. Һаумһагыз. Ленар Фирдәүсович, Агыйделдә катын-кыз бата язган, унан тыштагыла буран аркаһында юлдар ябылды. Үткән ял һәм хезмәткәрләр өчен кызыгына булды шикелле. Үткән яллар кызу булды дип әйтсәк була, чөнки бу ялларда күрдегез бик көчле бураннар булды. Безнең бигрәк тә юлларны ябарга туры килде, федераль юлларны да, республика юлларында, шулай ук бузлавыкта юлларда булды, Буткада, Кар Буткасы да күп кенә авариялар да теркәлде юлларда. Шуңа күрә вафат булучылар да булды. Шуңа күрә бик кызу дип булса әйтеп тә була, кызу булды дип әйтеп була, чөнки бүтән көннәрдән чагыштырганда бу көннәрдә оператив эшләр артыграк булды. Шулай ук янгын буенча да безнең бит менә статистиканы алсак, ял көннәрендә янгыннар күбрәк мондый көннәрдән караганда. 8 мартка гадәттәге режимда эшләгәннәрдер. Гадәттә буран 8 мартта була торган, шул ук янгынга каршы хәвефлектә күсәйтелгәндер. Март айында безнең буран буласын икән без билгеле, шуңа күрә без аңа әзер тордык. Үзебезнең оператив группаларда гел әзер булып, шулай ук реагировать иттеләр бу хәлләргә. Бу Салаваттагы катынга килгәндә, ул боз астына киткән һәм ярайда коткаручылар алып йөрмәгән рейдта йөргәндер, коткарып калгандар. Бу нимә турында һөйләй бу сорак? Әлеге вакытта елгаларда боз юқарда. Әлеге вакытта көннән-көн безнең бозлар юқара, бигрәк тә елгаларда. Әлеге вакытта бит менә кояш нык кыздырып тора, күреп торасыз. Аннан соң әлеге вакытта безнең менә прогноз буенча 3-9 градуска безнең һава торышы җылырак. Гадәттән караганда бу аномаль дип шутлана. Шуңа күрә көннән-көн безнең бозның калынлыгы әзәя, ул җимерелә. Аннан соң бүтән еллардан чагыштырганда бит инде безнең бу кыш җылырак булды, суыклар бик булмады. Бүтән республика күләмен алсак та, бигрәк тә менә Өфе каласы янында Агыйдел елгасы, Караидел елгасы, алар бик туңып та бетмәде. Бу хатын кыз коткару буенча андый хәл теркәлде. Монда инде кешенең үзенең безответственность дип әйтергә кирәк, күрә торып, шушы бозга чыгып, батып үлә язды. Шулай асык булган монда елга. Ул урында ачык булган, су чыккан ай. Гомумән буны бүтән елгаларда ла боз туңып өлгермәне, ул кыш снап та сагыштырмаса елы килде башка еллар белән сагыштырганда. Бүтән еллар белән чагыштырганда елы килде, шуңа күрә әйттем бит менә Өфе каласында янында бигрәк тә Караидел, Өфе Агыйдел елгасы ул туңып бетмәде, ул ачык булды. Бүтән республиканы алсак, республика елгаларын алсак, бүтән җирләрдә елгалар туңды. Бүтән еллардан чагыштырганда бозның киңлеген карасак, калынлыгын карасак, ул әзрәк. Һәм әгәр дә боз юқарак икән, бу бит ташкын ул тиклем көчле булмаячак, тыгындар булмаячак, иң мөһиме дигән. Ул яктан карасак дөрес, безнең боз әзрәк булса, тыгынлыклар әзрәк булырга тиеш. Безнең бит инде менә беләсез, ташкынга әзерлек бара җәйдән үк, көздән үк. Монда бит елгаларны чистартуда эшләр алып барыла. Шуңа күрә әлеге вакытта менә шатлату эшләре дә алып барылды, алып та барылды әлеге вакытта. Шулай ук елгаларда бозларны кисәләр, аларның хәлен, көчен әзәйтәләр дип әйтергә кирәк. Шулай ук бозны әле каралту эшләре алып бара. Бу каралту урынында бигрәк тә менә бу кояшлы вакытта ул әйбәт итеп эретергә тиеш бу бозларны. Бuna bozның калынлыгы әллә ни калын түгел. Кыш елы килде, кар әзрәк булды. Һәм ошо факторларга карап, без күрә алабызмы, быел ташкын гадәттәгегә караганда тынысрак булуы мөмкин дип. Андый фаразларны түгел биреп булмай, чөнки факторлар алар бик күп бу ташкынны булдыру. Монда бит инде җирнең туңуы да, кайчан монда җир туңган, күпме туңган, кар әз булса, ул шулай ук җирне ныграк туңдыра. Бу фактор бар. Аннан соң теге елны безнең бик күп кенә һава торышы буенча бит инде яңгырлардан күп булды. Монда яңгыр яуды. Җәй буенда яңгыр яуды. Монда бит инде җирнең, туфракның дымлылыгы да
факторы монда уйнай. Шуннан соң күпме кар. Безнең менә средний частьне дип әйтик, безнең Башкортстанны алсак, бигрәк тә западный якларда кар әзрәк дип әйтсәк була, ул күренә бүтән еллардан чагыштырганда. Әмма инде менә таулы якларны алсак, монда төн якларны алсак, көн якларны алсак, мин әйтмәс идем, что ухатлы кар әз дип. Шуңа күрә әлеге вакытта менә яз вакытында бу аномаль җылы вакытта шулай ук яңгырлар да булырга мөмкин. Бу яңгырлар булса да үзенең ярдәмен күрсәтеп ташкынга китерергә мөмкин. Шуңа күрә иң начар, иң алама фаразларга без әзер торырга тиешбез. Гомумән алганда кайда ташкын көсерәк булу ихтимал? Таулы, бына кар калынрак яткан урыннардамы, әллә кар азрак булган бына дала якларындамы? Әлеге вакытта менә дала якларынан чагыштырганда таулы якларда безнең рисклар күбрәк дип мин уйлыйм. Чөнки менә әлеге вакытта бу аномаль җылылыкта кинәт кенә кар эресә, бу кар кинәт кенә эреп, кинәт кенә ташкынга китерергә мөмкин. Бигрәк тә таулы урында ул кинәт килеп чыга. Кинәт килеп чыккач, халыкка, бигрәк тә елга буйларында урнашкан авылларга вакыт реагировать итәргә ул бик әз. Шуңа күрә аның риске күбрәк дип әйтергә, югарырак. Далан якларында ул су хатлымы кинәт күтәрелмәй. Синең әзрәк булса да вакытың бар. Әле әйберләрне җыештырырга, урнаштырырга, әзерләнергә. Шуңа күрә анда су бик кинәт күтәрелмәй. Әмма шулай да хәвеф юк дип әйтмәсбез, шулай бит. Чөнки үткән елда дип әйтелмәйбез, берничә ягын әйткә төшергәндә бөтен Россия күләмендә безнең бит инде опыт бар. Тыгылны бигрәк тә күрдек. Бигрәк тә җәй вакытында үзебездә дә күпме ташкын булды. Шуңа күрә менә шушы рисклар, шушы безнең опыт дип әйтәйек, безне истә тота, без әзер торырга тиешбез. Әзер димәк, бына вакытлыча күчерү урыннары әзер булырга тиеш. Бына улар әлеге вакытта ни хәлдә? Алар безнең ел күләмендә әзер торалар. Алар безнең республикада 500-дән артык шутлана, 80 мең артык кешедән ул урнаштыруга әзер торалар. Шуңа күрә монда ташкын гына түгел, нинди генә гадәттән тыш хәл булмасын, ул вакытлыча урнаштыру урыннар гел әзер торалар. Ел әйләнәһенә димәк. Ел күләмендә. Без һинең балыкчылар турында һөйләшмәдек әле. Чөнки әлеге вакытта күрәбез, бuna уларның юкамы, калынмы, безнең калынлыгын исәпкә алмай, елга буйларына буаларга төшеп утырганын күрәбез. Көннәр бигрәк матур тора, кояш кыздыра, шуңа күрә безнең балыкчылар көннән-көн менә күзәтәбез елгаларда, боз өстендә балык тоталар. Шуңа күрә алар безнең өчен әле айрым рискта торалар. Шуңа күрә аларның белән аңлатма эшләре алып барыла, рейдлар алып бара. Шуңа күрә монда бит инде аларның азартлары бик көчле балык тотарга. Шуңа күрә алар менә группа рискысында торалар. Боз безнең бит инде әйткәнчә юқара, кеше күбәя. Шуңа күрә аларга бик әзер торырга кирәк, игътибарлы булырга кирәк. Бигрәк тә үзләре бозга чыкса, үзләре белән хәвефсезлек әйберләрен, җипманда, спасательный жилетмы, ниндидер әйберләр бозга чыкканда аларга кирәк. Бигрәк тә бер кешегә үзе генә йөрмәсә, әйбәт булыр иде. Монда бит инде дусы белән балыкка барамы, икенче кеше белән барамы, туганы беләнме, ул хәвефсезлерәк, әйбәтрәк диерим. Гомумән быел кышкыһын бәхетсез шактар кызганычка каршы булды, шулай бит балыкчыларга бәйле. Кызганычка каршы андай очраклар булды. Бүтән еллардан чагыштырганда андай очраклар әзрәк. Шулай да игътибарлылык кирәк тә, шулай бит. Игътибарлык бар җирдә дә кирәк, бигрәк тә әлеге вакытта боз өстендә. Бигрәк тә балаларга бәйле. Дөрес. Бuna бу яһәттән инде профилактик эшләре мөһим. Профилактика эше шулай ук бит традицион безнең балалар бакчасыннан алып барыла, мәктәпләрдә, йортта шулай ук монда телевидение аша да әле профилактик эшләр алып бара. Бигрәк тә мәктәпләр менә әле азакы вакытта көчле профилактик эш алып барыла. Әле менә безнең 10 марттан бирле яңа акция башланды. Монда бозның юкалыгы турында, аның хәвефсезлеге турында әлеге вакытта эш алып барыла. Шуңа күрә бөтен балаларга гел күз кулак булып торырга кирәк. Аларның белән аңлатма эше алып барып, әңгәмәләр алып барырга кирәк. Шулай ук ата-аналарга бу эшне үзенең кулларында тотырга кирәк. Аларның белән аңлатып, күз күрәмендә тотырга кирәк.
Тышта кояш кыздыра, тышка уйнарга сакыра, балалар белән сыныпта әңгәмәләр алып бару мөһимдер. Һеҙҙең менән тагы ла бер хәүефле осраҡтарға бәйле тамашасыларҙың иҫенә төшөрөп киткә килә. Ҡыйыҡ башындағы быҙ бармаҡтар һәм өйөлөп ятҡан ҡарҙар, улар да бит шулай хәүеф тыуҙыра. Айырыуса бына хәҙер иреп төшә башлаһалар, нимә эшләргә, нисек үҙеңде һаҡларға? Әлеге ваҡытта менә көндөҙ бигерәк тә бит эретә, төнгө ваҡытта әле суыта. Шуңа күрә андый рисклар бик зур. Шуңа күрә ҡайҙа ғына без йөрмәйбез. Бында бит инде аяҡ аҫтында да безнең боз булырға мөмкин. Әлеге ваҡытта менә травматологияға барған кешеләр ныҡ күп, аларның статистикасы арта. Шуңа күрә аяҡ аҫтында да боз, баш өҫтөндә дә боз булып, бу олама хәлләргә китергә мөмкин. Шуңа күрә ҡайҙа ғына бармайбыз, ҡайҙа ғына йөрмәйбез, ҡайҙа ғына машинабыҙны ҡуймайбыз, гел иғтибарлы булырға кирәк. Үзегеҙне ҡарап, әйтәләр бит инде аяҡ аҫтында бәлә диләр. Шуңа күрә менә шушы бәләгә язмаҫҡа кирәк, эләкмәҫкә кирәк. Иң мөһиме бындай хәүеф тураһында һәр ваҡыт таҫмалар, махсус билдәләр белдереп тора, шулай бит. Бында инде менә бигерәк тә йорт ҡырҙарында, зданиелар ҡырында йөрсәк бит инде күреп торсағыз, ҡар төшөргә мөмкин, шулай уҡ боз төшөргә мөмкин. Бында инде урап үтергә, ҡыҫҡа юлларны тапмайынса ғына урап үтсәгеҙ, хәүефһеҙлерәк, әйбәтерәк булыр иде. Ҙур рәхмәт кәңәштәрегеҙгә. Хөрмәтле тамашасылар, яҙғы хәүефтән һаҡланыу ҡағиҙәләре тураһында Рәсәй Ғәҙәттән тыш хәлдәр министрлығының Башҡортостан буйынса баш идаралығы етәксе ярҙамсыһы Ленар Вахитов менән һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.